30 октябрда Зәйдә хәрби хезмәтне элекке елларда үтеп кайтучы ир-егетләр арасыннан юхиди кагыйдәләрен белү буенча иң яхшы катнашучыны ачыкладылар. Әлеге бәйге Зәйдә 4 ел оештырылып, анда катнашучылар саны арта бара. Это мероприятие прежде всего. Бәйге юлларда имгәнүләрне киметүне күздә тота. Быел юлларда балалар имгәнүләре арту күзәтелә. Бәйгедә катнашучылар юлда актив йөрүчеләр, алар гаиләләрендә дә юл хәрәкәте иминлеге турында эш алып бара, ди Вадим Иванов. Бәйгене оештыручылар хәрби комиссариат, ДАСАФ, Сугышчан бердәмлек оешмасы, Юл куркынычсызлыгы фонды дәүләт учреждениесенең Зәй филиалы. Ул 4 ел элек Сугышчан бердәмлек оешмасы рәисе Сергей Хватков башлангычы белән оештырыла. Вот мы решили, значит, это провести. И у нас удачно это получилось. Бәйге отышлы килеп чыкты. Моннан тыш без февраль айларында мәктәпләрдә укучылар белән очрашабыз. Очрашуларда армиядагы хезмәт елларыннан тыш балаларның каникулларда үзләрен ничек итеп суда, юлда тотуклары турында сөйлибез, ди Сергей Хватков. Бәйге шартлары буенча 20 минутта юхиди кагыйдәләрен белү буенча онлайн форумда сынаулар бирү булды. Быел бәйгедә спортның хәрби гамәли түре дә кертелде. Ул әлегә автоматны сүтеп җыюдан гыйбарәт. Алдагы елда исә пневматик мылтыктан атуда керәчәк. Бәйгедә катнашучылар биремнәрен җитез төгәл башкарды. Аның нәтиҗәләре буенча Виктор Никифоров 1, Сергей Зыков 2, Денис Чурбанов 3 урында. Җиңүчеләр кубок, медальгә, катнашучылар призга ия булды. Разия Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.